Кан биреп, кеше гомерен саклап калу. Бүген Россиядә иң мөһим социаль бәйрәмнәрнең берсе милли донор көне билгеләп үтелә. Бу дата беренче чиратта түләүсез рәвештә кан тапшырып, бөтенләй таныш булмаган кешеләрнең сәламәтлекләрен һәм гомерләрен саклап калучыларга, донорларга багышлана. Кан биргәнем бердә булмады. Ашказаным авырта язбы, желудка аталар, авыруым. Коркмыйм мен, нидә эшләгән вакытта биргәнем, хәзер биргәнем юк. Сельхозхимиядә эшләдем мен. Бирәйем, моны эшләп киләләр иде. Самарда яшәгән вакытта биргәле идем. Самардан хәзер без 92 елны кайтканы бирле биргәнем юк. Кан бирергә барыбыз да батырчылык итми. Кемдер вакыт юклыгын сылтау итә, кемнедер процедура үзе шүрләтә. Әмма Нурлатлы Галия Нигматуллина 41 мәртәбә кан тапшыра, әмма бер тапкырда икеләнми. Мин инде гел роженицаларга бирдем. Шул роженицалар инде мине күреп танымыйлардадыр инде. Мин прямой вливаниеда ясадым. Әмма да Валентина Дмитриевна һәм Светлана Васильевна күрсәләр кочаклап алалар инде. Чөнки мин аларның сорауы буенча барадыр идем. Шушы роженицаларга гел бирдем инде. Бер вакытта да тинме-кинме бер дә каршы әйтмәдем, бардым һәм бирдем. Ничә тапкыр кан алганны язып торучы кешеләр бар иде. Алар әйттеләр менә шушыны. Гостева килеп, шул звонит итеп әйтте, Мария Ивановна Гостева. Шуның өчен мин 41 тапкыр биргәнемне аңладым инде. Озак еллар Нурлат Элемтә үз елында телефонистка булып эшләгән Галия апаның тормышы вакыйгаларга бай һәм бик эчтәлекле. Сәламәт яшәү рәвешен яраткан кыз 1959 елны чаңгы буенча спорт мастеры дәрәҗәсенә күтәрелә. 1964 елны Гомәр абыйга кияүгә чыгып, Семипалатинск шәһәрендә радиация һавасында суларга өлгерә. Лайыклы ялга чыккач та 12 еллап Нурлат элеваторында мастер булып эшли. Әмма кешеләргә ярдәм итү аның төп тормыш кредосы булып кала. Без акчага бирмәдек бердә. Һәм хәзерге халыкта инде үзенең әгәр дә киенде Аллаһ Тәгалә каршысында шундый зур эшләүләре булса, менә шул кан бирсеннәр, адәмнәрне коткарып калсыннар. Ничә кеше язаланып ята, авырып яталар, кан булмыйча. Инде хәзер акча дигән сүзне онытып торырга кирәк. Мәрхәмәтле булу өчен менә шушы эшләрне эшләргә мөмкин. Кайчандыр кан биреп кеше гомерен саклап калган Галия апа Нигматуллинага игелекле эше үзенә савап булып әйләнеп кайта. Берничә катлаулы операция кичергәндә аңа да үзе кебек донор каны салына. Бүгенге тормышыма шөкер, бәлки шулай кан бирү мине бүгенге көнгә кадәр исән-сау яшәтәдер ди ул, һәм башкаларны да кан бирүдән читтә калмаска өнди. Кан бирү ул үзе бер исәнлек китерү дигән сүз. Барысы да менә шушы кан биргәннән калган инде генә авыр операциялар уздырсам да җиңеп чыктым Аллаһ Тәгаләнең кудрәте белән. Менә шушы кешегә ярдәм итү үзе бер бәхет, үзе бер сөенеч. Барысы да барыбыз да Аллаһ Тәгаләнең кылы, барыбыз да һәр барчаларыбызга эшләрендә, тормышларында булышырга тиеш булабыз. Галия апа тормыш иптәше Гомәр абый белән 2 кыз бала тәрбияләп үстерә. Бүгенге көндә 3 анагына сөенеп яши. Һәм Россия СССРның мактаулы донорлары исемлегендә 98 Нурлатлы арасында үзенең исем-фамилиясе булу белән чиксез горурлана. Тормышны яратырга кирәк. Бу бит тормышны яратмасаң, әле дә менә мин нинди генә улыгымда булсам да тырышам. Чөнки жыкласаң да уза икән. Булай җырып та уза. Кеше җыклап, үзен итеп, төшенкелеккә бирелергә тиеш түгел. Чөнки хәрәкәтләнергә, хәрәкәттә бәрәкәт. Менә мин әле хәзерге җылымда да, Аллаһка шөкер, әле менә хәзер 50 баш кына тавыгым кыш чыкты. Инде киләчәктә чебешләр дә алырга ният кылам, Алла теләсә, иншалла. Анарсын әле тагын утырттым да утыралар тавыкларым. Алла теләсә, инде менә шул бөтен халыкка әйтәсе килгән сүз шушы. Бер дә үзен-үзе төшенкелеккә бирешмичә, шушылай ылы оптимистым булып яшәргә кирәк.